Кыскача гына үзем турында таныштырып китәм. Минем исемем Галиәхмәтов Ринат, мин Түбән Камадан, Казанда торам. Интернетта блог алып барам, Татар малай дигән. Без күп инде. Хәзерге вакытта 70 меңгә якын татарлар карый, бөтен дөнья татарлары минем интернет сәхифәсендәме, сәхифәне Австралиядән алып Америкага кадәр. Миндә төп максат минем интернетта ничек татарлар Татарстанда яши, инде баштарак шундый иде максат. Хәзер инде мин Пензага да бардым, Пенза татарларына турында сөйләдем. Новосибирскига баранда күп сүз. Анда алар әйбәт торалар. Монда инде дөресен әйткәндә мин сәясәтне бик яратмыйм. Шуңа да карамастан татарларның тормышында инде бер из калдырасын килсә, зрәк сәясәткә дә керергә кирәк. Шуңа күрә мин монда менә инде төп максат менә безнең сәясәтче булып туып булмый. Аны тормыш мәҗбүри. Миннән бер сорыйлар иде, значит. Мин сезнең яшьләр һәр вакыт әйтә идем. Я не политик, я хозяйственник. По ходу приходится заниматься, по занимаемой должности приходится заниматься политикой. Деваться некуда. Больше некуда. Чемпионмен әйтәм. Шуңа күрә инде мин теге бәйсез сми буларак инде менә бөтен йөргән нәрсәне кешегә күрсәтәм, халыкка күрсәтәм. Бәйсез синең йөгәнсез дигән сүз миндә. Бәйсез ирекле. Ирекле. Белеп сидем мин аны. Карарбыз. Бу беренче. Менә сез дөрес әйттегез, безгә аерым күрешсәк бик әйбәт булыр иде. Чөнки әйтәсе сүзләр бик күп, но монда түгел. Мин үземдә. Шулай инде. Мин әзрәк безнең кичәне аңлатып үземчә минем тамашага тапшырам инде. Синең бу земляк. Бөтен нәрсәне контролирует. Яхшы. Ничек камералар төшеп калган җегетләр түгел. Без шундый. Аннан соң әби белән бабайдан сезгә кайнар сәлам. Алар сезне бик ярата, бик хөрмәт итә. Мине инде яшь чактан ук, бәләкәй чактан ук патриот итеп үстерделәр. Иң беренче сәхифәне ачканда инде бөтен дөнья татарларын берләштергән шундый максат иде минем интернетта. Без 21 гасыр малайлары, шуңа күрә интернет. Киңәш Шарипович, киңәш сорасым килә. Интернет. Понятно. Без бит энциклопедияне тоже интернетта играем. Иләз барып бара. Улар бара бит, әйе. Бу мәсьәләдә бер дип язып куеп карарга кирәк. Без нәрсәләр ниләр абатыр. Менә хәзер сез искә төшердегез. Фикер бар, да. Потому что энциклопедия татарча ясый. Вот. Искәндәр Гилязов ясый. Тоже уйларга кирәк бу. Шуңа күрә минем сораулар юк, китабыгызны укыдым, автограф куйсагыз бик рәхмәтле булыр идем. Аны мин язмадым, мин бу сезнең турында. Мин бу китапта яздым эпиграф. Шул эпиграфка бәлки. Эпиграфын карадым. Карадым, бөтенсен укыдым. Спасибо за добрую оценку поступков больших и малых дел, реализованных в очень непростые времена. Все же скажу, я неплохой, но не настолько хороший. Ручка. Еще если подпись за этим поставить, это будет бесценный подарок. Конечно, бесценный, я же признаюсь в этом, получается. Галиәхмәтов Ринатка дип язсагыз. Ринатка гына бирәм. Әйе. Аннан миңа дәгъвам булса да гариза язарсың. Мин гел әйтәм инде. Кемдә китап сез? Монда утырганнар. Безнең кабинетта бар. Аттамайларны. Мин әйтәм, минем хыял бар иде. Мин чемпионнар икән. Мерси. Да, без сезгә бүләк итәрбез барабыз. Минтимир Шарипович. Аны хәзер бүләк итсәм, алар аны 8 мартта бүләк итеп тапшырып бетерәләр, может 8 мартта. Бүген безнең чәсе. 2 март. Мин әйтәм, сезнең белән күрешергә бик зур хыялым бар иде. Менә мин гел әйтәм үзем язучыларга, хыяллар тормышка аша, менә сезнең белән шулай аралашып, тагын күрешеп, чәйләр эчсәк бик әйбәт булыр иде. Чәй эчәсезме сез күрешкәндә? Әйе. Сөтле чәй, чәк белән. Бик зур рәхмәт.